Әссәләмегаләйкүм, хөрмәтле дуслар! Мин бүген Чебоксарда. Менә Чебоксар йортларын күрәсез. Тугыз катлы йортлар һәм менә шушы йортлар каршында Чебоксар мөселманнарының йөри торган бердәнбер төп мәчете Болгар мәчете урнашкан. Һәм бүген мин, дуслар, шушы мәчеткә кереп, мөселманнар белән сөйләшәчәкмен, хәзрәт белән әңгәмә корачакмын һәм нинди проблемалары, нинди шатлыклары бар, барысы турында да беләчәкмен. Җомга намазы тәмамланып килә. Э, дуслар, күрегез әле, машиналар чыга. Бик күп монда машиналар, барысы да мәчеттән чыгалар. Менә, дуслар, Чебоксар мәчете. Кечкенә генә, җыйнак кына мәчет. Җомга көннәрендә халык шыплап тула дип әйтәләр. Хәтта урамда да намаз укыйлар. Менә мин килгәндә инде халык чыга иде. Намазны күрсәтергә миңа калса мөмкинлек булмас та иде. Чөнки мәчет бәләкәй. Ә менә монда, дуслар, мәчет каршында Йортлар инде, әйткәнемчә. Мәчет каршында гына менә саталар товарлар. Тиспеләр дә монда, намазлыклар да. Чебоксарга килгәч, мәчет каршына килеп, менә ала аласыз шундый матур түбәтәй. Миңа бик ошады әле бу. 800 сум. Менә мондый төслеләре бар. Менә мондыйлары бар. Мәчеткә керергә уйладым. Әссәламегаләйкүм, Хәбир хәзрәт. Вәгаләйкүм әссәлам, Фагыйлә апа. Әйдә, Аллага тапшырып уз, сине сагынып көтеп беттек. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә шушындый матур мәчетебез. Әлхәмдүлилләһи, шөкер эшләп килә. Менә бүген җомга көн, җомганы укыттык. Халык менә инде әкренләп кенә эшләргә, өйләренә, үз шөгыльләренә юнәлделәр. Хәзер инде менә әкренләп кенә сезгә дә күрсәтергә вакыт килеп җитте. Аллаһка шөкер, шушындый матур күркәм бинабызны. Киштәләрдә Коръән китаплары, алар укыла торган менә битләре, тышлары саргая башлаган китаплар. Менә монда хәзрәт Вәгазь сөйли, микрофон һәм Субханалла, машалла, Коръән аятләре төшерелгән. Менә бабайлар монда. Риза булсалар, бәлки әңгәмә дә корып алырмын. Без мондагы татарлар, мәчеткә йөрибез, Чебоксар шәһәренең татарлары. Исемегез ничек? Мин Ринас булам. Ярар. Ә сезнең абый? Минем исемем Рифкать була. Мин соңгы юлды военный службадан кайтып, монда шәһәргә урнаштым. Хәзер мәчеткә йөрибез. Шул көннән алып, мин мәчеттә көндә киләм монда. Шул мәчетебез булу бик безгә шатлык. Безнең зур мәчетебез, хәзрәтләребез бик яхшы, белемле, зур белемле кеше. Ильяс хәзрәт безнең, Хабир хәзрәт бик яхшы алып баралар, тәртип яхшы безнең. Динебез алынга бара. Яшьләр күп йөри, яшьләрне агитация бирәбез яшьләргә монда килергә, мәчеткә. Хәзер мәчетебезгә тагы өстәмә веранда ясыйбыз. Яхшы халыклар сыймый мәчетебезгә, шуның белән зурайталар. Ильяс хәзрәт бик тырыша шул як белән. Хәбир хәзрәт бик зур тырышалар, бик дәртләнеп Йөриләр шул эш белә. Чебоксар шәһәре гомумән зур шәһәр. Ә менә төп мәчет монда дип аңладым. Болгар мәчете. Тагын бер мәчет бар инде ул мәдәни үзәк. Шулай бит? Әмма төп халык, мөселманнар бу мәчеттә йөри, әйме? Мәчеткә йөри. Монда хәзер күп халык йөри. Авырдыр инде, әйме, бу мәчеткә килеп җитү. Авыр түгел, нормально. Авыр түгел. Савабы була. Күңелле, бик яхшы, бик матур. Үзегез белән таныштырсагыз иде, абый. Фәим булам исемем. Чабасарда яшим. Инде дүрт ай килмәгән идем. Хәзер менә бүген әпәт килдем, кызым. Күзем сукыр иде. Алла бирә моны, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Бу хәзрәтләр тотып барган күрә, күңелле, шатлыклы. Шөкер Ходайга. Бу мәчетне ясадылар инде. Әсәт бабай бер мәрхүм йомакта булсын. Ул вакытта акча әзрәк иде. Каян алыр икән дип. Әлхәмдүлилләһ, халык булышты. Безнең мөселман чуашлары күп, кызым, мөселманнар. Бар да белеп бетерми барырга кая. Төрле торга укыдык. Монда центральный безнең постоянный булалар. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Шуларга гына киләм минем үземнең шатлыгым белән. Здесь суеты меньше намного, разговоры совсем о другом, о вечном, как говорится, да. Вот здесь можно успокоиться душой. Если какие-то проблемы жизненные, можно прийти и почитать Коран, например, или с хазратом поговорить. Күбрәк ахирәт турында уйлыйбыз. Шулай ук безгә менә безнең хәзрәтләр, Ильяс хәзрәт, Хамил хәзрәт, аларның вәгазьләре нык булыша. Ул безнең үзебезгә генә насыйхәт булып тормый, ни дигәндә, ул шул ук белемне без үзебезнең гаиләләребезгә дә алып кайтабыз. Хәзрәт, сезгә сорап бирим әле. Менә сез Сарманда туып үскәнсез. Әле мин күптән түгел генә Актаныш районында булдым. Актаныш районына чакырганнар Чуашстан хәзрәтен. Менә ничектер менә взаимообмен кебек, менә ул бит инде дуслыкны да ныгыта дигән шикелле. Әйтегез әле, сезгә кыен булмадымы Сарман ягыннан шушы якка килеп урнашу? Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ. Билгеле булганча, каядыр килә, каядыр кими. Где-то прибыло, где-то убыло. Шуңа тагын Чуашстан хәзрәте Татариягә килеп, үзенең хезмәтен корса, Аллаһының рәхмәте белән, ниндидер могҗизаи рәвештә Татария хәзрәте, татар җегете Татарстаннан Чуашстанга килеп, инде дин эшендә үзенең хезмәтен алып бара. Әлхәмдүлилләһи шөкер, бу чыннан да гаҗәеп хәл. Аллаһының насыйбы белән мине дустым Ильяс хәзрәт монда чакырды. Әйдә, хәзрәт, эшлибез бергәләп. Шушы шәһәрдә, Чебоксарда бик күркәм мәчет бар. Аны алып барырга кирәк. Күркәм рәвештә аның инде хезмәтен, ничек әйтеп китик инде, теге халыкны арттырып, халыкны күбәйтеп, үзебезнең татар халкы белән күбрәк эшләп, аларга инде күбрәк татарча вәгазьләр сөйләп, милли рухи үсешне арттыруда миңа инде Ильяс хәзрәт шундый тәкъдим ясады да, әлхәмдүлилләһи шөкер, бик шатланып риза булдым. Һәм дә инде үткән елның декабреннән килеп, монда Аллаһының рәхмәте белән эшне дәвам итәбез инде. Бу мәчет бик күркәм, бик яхшы. Әмма килүчеләр саны елдан-ел арта бару сәбәпле, без инде Ильяс хәзрәт белән, Мансур хәзрәт белән, Альбир хәзрәт белән фикерләшеп, шушындый уртак бер инде уйга килдек, мәчетне киңәйтергә, зурайтырга кирәк дип. Һәм инде, әлхәмделилләһи шөкер, Аллаһа тапшырып, без инде башлап җибәрдек бу зур эшне. Әйе, бәлки, Казан халкына, Татарстанда булган инде мөселман кардәшләребезгә бу бик зур эш булып күренмәскә дә мөмкин. Ләкин безгә, монда Чуашстанда торган татарларга, шушы шәһәрдә бу мәчетне яңкырмасын күтәреп, зурайту, ул чынбарлыкта да бик мөһим һәм кирәкле Бик дәрәҗәле эш дип без моны исәплибез. Нигә? Чөнки монда бит татарлар гына, Урта Азиядән килгән халыклар гына түгел, Чебоксар элек-электән билгеле үзенең институтлары белән, бүлнисләре белән. Монда якында мәчет тирәсендә генә урнашкан бик серьезный дәрәҗәле шифаханәләр һәм анда көн саен булмаса да, өч көнгә, дүрт көнгә бер килгән татар кешеләре Казаннанмы, тирә-юньдәге шәһәрләрдәнме килеп, монда догасын кылып чыгалар. Нигә? Чөнки бу бүлнисләр, монда булган институтлар медицинский, ул бөтен Поволжьеда булган халыкны җәлеп итә. Җомгаларыбызда тырышабыз инде бөтен телне дә кыстырып аңлатырга. Соңыннан киләләр егетләр, без аларга аңлатабыз аңлашылмаган урыннарын. Ләкин иң күңелне борчыган мәсьәлә ул безнең менә шушы мәчетнең бераз кечкенә булуы. Нигә? Чөнки үз вакытында 20 ел элек бу бина бөтен булган шартларны үтәгән. Ләкин бүген безнең инде мәчетебез 200 ләп кешене сыйдырса, урамда безнең 250 ләп кеше тагын укый. Һәм инде без ниятләп кордык шушы бинаны. Һәм әйтәм инде тагын, Татарстанда бәлки гадәти нәрсә булып күренәдер. Монда ул безнең өчен искиткеч зур эш булып тора. Шуңа тагын инде һичшиксез без инде өметләнәбез, милләттәшләребез, безнең инде татар тугандашларыбыз, кайсылары шулай ук монда киләләр, үзләренең якыннарын лечить итәләр, үзләренең балаларын укырга җибәрәләр монда Чебоксарга, үзләренең инде төрле-төрле эшләрен монда башкаралар. Алар бөтенесе дә килеп, хәзрәт, мәчетегез бигрәк кечкенә. Хәзрәт, мәчетегездә яңгырма күтәрәсез икән, собханалла, машалла, изге эш дип, шундый мәсьәләләр белән кайгырып йөриләр. Шуңа да җиткезәсем килә, Татарстанда булган безнең инде барлык караучыларга, сезнең инде ниегезне менә бу видео ютубтагы сезнең булган подписчикларга язылган кешеләргә сездән инде бик яхшы зур ярдәм булыр иде, әгәр үзегезнең өлешегезне шулай ук кертә алсагыз. Чөнки кем ислам динендә мәчетләр күтәрүдә үзенең өлешен кертеп калдырды икән, ул чынбарлыкта да гомерлек инвестиция булып тора. Бу бина әле эшли, әле монда кеше йөри, син теге дөньяга китеп барсаң дагын, ул әле дистәләгән еллар буе синең кабер гүреңә нур сибеп торачак. Нигә? Чөнки бу бина ул Аллаһы Тәгаләне мактауда, аны олуглауда, динебез исламны үстерүдә, үзебезнең милләттәшләребез татар халкының инде рухи идеясен, бердәмлекне югалтмауда өлешен кертеп торган зур чара булып тора бу. Менә мәчет каршында эш бара, корылма төзиләр. Сорыйм әле сездән, Ильяс хәзрәт. Менә мәчет төзелешенә, корылманың э, төзелешен дәвам итәргә кирәк финанс ярдәм. Минем тыңлаучыларым сорау бирергә мөмкин. Э, Чуашстанда бит татарлар бай дип, нигә ярдәм итмиләр дип, менә шушы хакта сез ни уйлыйсыз? Әйе, менә бу сорау бик кирәкле. Ник дисәгез, менә хәзерге көндә Чувашиядә бу елны 7 мәчет ясалып килә. Ягъни менә Чувашия татарлары өчен генә бу күтәрелә торган әйбер түгел. Шуңардан да менә Чебоксар шәһәрендә дә менә без инде барча булган милләттәшләребезгә мөрәҗәгать итәбез. Алар да инде шушында килеп күреп, менә үзләренең ярдәмнәрен күрсәтсә бик әйбәт була. Ник дисәгез, Чувашия җиде мәчет ясал, ясау, ясаганга күрә, безнең халык инде җиңеп бетерә алмас. Әмма дә ләкин бөтен көч куәт Аллаһ Тәгаләдән, иншалла, Аллаһның рәхмәте, кодрәте белән инде бу әйбер тәмамланыр, иншалла. Әйтсәгез иде, менә минем канал караучылар мәчет төзелешенә ярдәм итәргә теләсәләр, кемгә мөрәҗәгать итә алалар? Әйе, безнең счетлар ачылган. Хөрмәтле тыңлаучыларым, миңа бүген зур бәхет елмайды әле. Менә мин Кәгъбәтулланың үзеннән алып кайтылып җәелгән келәм өстендә утырып тәсбих тартам. Менә Чебоксардагы э, мөселманнар да шушы Болгар мәчетенә килеп, шушы келәмгә утырып, рәхәтләнеп намаз укыйлар, үзләренең догаларын кылалар. Сөбханалла, машалла инде. Бу келәмне Альбир хәзрәт Кырганов Мәккәдән алып кайткан, авыр булса да, әҗер савабы зур булсын дигәндер инде. Субханалла, машалла. Кәфенлек әзерлиләр. Кемнәрдер якыннарын югалткан. Бу мәчет янында мәдрәсә дә, кәфенләмә дә бар, мәет тә юалар монда. Бик матур кызлар, сезгә менә Чебоксар мәчетеннән кечкенә генә булса да бүләк, зур итеп алыгыз. Рәхмәт яусын. Бабай, абый, сез кем буласыз? Мин Чүпрәл районы. Ә нишләп йөрисез Чебоксарда? Монда туры килде менә, минем икенче половинам уже, 56 елдан бирле бергә торабыз, монда туры килде, Комсомол районы. Ә сезнең исемегез ничек? Равил. Равил абый, бу чәчәкләрне кемнәр үстерә монда? Ой, Алла гынам, безнең барсы да менә егетләр барсы да, кемнең вакыты буш, су сибәләр, карыйлар. Бөтен кругом бара нинди гүзәл чәчәкләр безнең. Сез үзегез дә әле мондагы өмәләрдә катнашасыздыр? Алла бирсә, һәрвакыт. Киткән дә юк. Даже кунабыз да кайсы вакытта мәчеттә. Менә күрәм, бакчада гел розалар гына үсеп утыра бит, ромашкалар түгел. Ромашкалар бар, педиатр. Ә, ромашкалар да бар. Бераз әз генә. Рәхмәт яусын инде. Мәчет каршында инфраструктура. Хәләл кибетләр эшләп килә. Кереп карыйк әле, нәрсәләр саталар икән. Әссәламәгаләйкүм. Исәнмесез? Менә төшереп йөрибез әле. Мәчеткә килдек. А, вы в мечеть пришли? Да. Менә шундый матур гына кибет, нәрсә генә юк, бар нәрсә дә хәләл. Хәтта монда әнә чәйләр, хәләл чәйләр, хәләл сулар, соклар, кәнфитләр, хәләл алмалар, лимоннар, помидорлар, бар нәрсә дә бар. Менә монда тагын бер кибет. Әссәламәгаләйкүм. Ассаламу алейкум. Есть у вас мясо? Мяса нет, ажиотаж У вас прям покупают, да, сразу? Да. Потому что проблема, наверное, да, в самом городе найти халяль мясо. Да. А вы откуда привозите мясо? Сами режем, сами закалываем. Дуслар, чит шәһәрләрдә шундый зур проблема бар, хәләл ризык табу авыр. Менә без Татарстанда яшәгәч, Казанда яшәгәч, бу проблеманың нәрсә икәнен белмибез. Адым саен кибет, адым саен базар. Юкка гына Аллаһ Тәгалә әйтмәгән бит. Булганның кадерен белегез дип, шөкранә итеп яшәргә кирәк. Альхамдулиллаһи шөкер дип. Хөрмәтле тыңлаучыларым, менә сез Чебоксар шәһәренең мәчетен үз күзләрегез белән күрәсез. Мәчет каршында тезелеп килүче корылманы да күрәсез. Эшләр башланган гына, ай-яй монда хезмәт күп кирәк әле. Әгәр теләгегез булса, сәдакаларыгызны шушы мәчет төзелешенә күчерә аласыз. Телефоннарны, счетларны күрсәтермен. Аллаһ Тәгалә изге эшләр эшләргә кушкан. Сәдакалар биреп, әҗер-савапларын алырга насыйп итсә иде. Иншаллаһ.